Шулай булды ки, бу вакыйгалардан соң Аллаһы Ибраһимны сынап карарга теләде һәм аңа «Ибраһим» дип өн салды. «Мин тыңлыйм» дип җавап бирде Ибраһим. Аллаһы әйтте: «Бердән бер сөекле угылың Исхакны ал да Мория җиренә юл тот. Мин сиңа күрсәткән тауга барып җиткәч, корбанлык учагы өстендә угылыңны корбанга китер», диде. Ибраһим иртән таң белән торды, ишәген иярләде, корбанлык учагы өчен утын ярды да, угылы Исхакны һәм үзенең ике кулын ияртеп, Аллаһы күрсәткән җиргә карап юлга чыкты. Сәфәрнең 3нче көнендә Ибраһим ерактан ук билгеләнгән тауны күрде. Ибраһим үзе белән килгән колларга: «Сез шушында ишәк янында калып торыгыз. Без исә малаем белән тауга барып сәҗдә кылып киләбез», диде. Шулай дип, корбанлык учагы өчен әзерләнгән утынны угылы Исхакка күтәртте дә, кулына пычак һәм утлы чырак алып, икәве бергә тауга таба киттеләр. Исхак атасына сүз катып: «Әтием», диде. «Әйе, угылым», диде Ибраһим. Исхак: «Менә утын да, ут та бар, корбанлык бәрәне кайда соң?» дип сорады. «Угылым, корбанлык бәрәнен Аллаһы үзе боерыр», диде Ибраһим. Алар шулай икәве бергә юлларын дәвам иттерделәр. Аллаһы күрсәткән тауга килеп җиткәч, Ибраһим корбанлык учагы өчен урын әзерләде. Шул урынга утын агачларын тезеп өйде дә, кул аяклары бәйләнгән Исхакны утын өеме өстенә сузып яткырды һәм угылын суяр өчен дип пычаклы кулын алга таба сузды. Әмма шул чак Раббының фәрештәсе күкләрдән өн салып: «Ибраһим, Ибраһим», дип эндәште. «Әйе, тыңлыйм», дип җавап бирде Ибраһим. Фәрештә әйтте: «Сузылган кулыңны кире ал, угылыңа берни дә эшләмә», диде. «Инде мин белдем, син Аллаһыдан куркасың, аны хөрмәт итәсең. Минем хакка үзеңнең бердән бер угылыңны да корбан итәргә әзерсең икән». Ибраһим башын күтәреп, тирә-ягына күз ташлады һәм арткы яктагы әрәмәлектә мөгезе эләгеп шәбәләнгән бер сарык тәкәсен күрде. Ибраһим барып, сарык тәкәсен алып килде дә угылы урынына корбанга китерде. Раббының фәрештәсе күкләрдән янә өн салып, Ибраһимга икенче мәртәбә эндәште. Әйтте: «Раббы белдерде ки, үз затымнан ант итәм», диде. «Үзеңнең бердән бер угылыңны кызганмыйча бу эшкә барганың өчен мин сиңа фатиха өстенә фатиха бирәчәкмен. Нәсел варисларыңны күктәге йолдызлар һәм диңгез ярындагы ком бөртекләре санынча ишәйтәчәкмен. Синең нәсел варисларың дошманнарыңның шәһәр калаларын үзләренә милек итәчәк. Минем өн авазымны ишетеп, мине тыңлаганың өчен
жер йөзендәге халыкларның һәммәсе синең тукымың аша фатиха алачак, диде. Ибраһим үз карамагында булган бар нәрсәне Исхакка тапшырды. Ибраһим тормышта барысын татып кичереп, олы яшьтә вафат булды һәм үзенең ата-бабалары белән кушылды. Паддан Арамнан Арами Бетуилнең кызын, Арами Лабанның сеңлесе Рабиканы хатынлыкка алганда, Исхакка 40 яшь иде. Рабика кысыр булганлыктан, Исхак үз хатынының сихәтләнүе өчен Раббыга дугалар багышлады. Раббы аның дугасын ишетеп, хатынны сихәтләндерде һәм Рабика балага узды. Бала тудырыр көн җиткәч, Рабика игезәк 2 бала тапты. Игезәкләр үсеп җитеп, Исау кыр дала кешесе, киек җәнлек аулауда оста сунарчы булды. Ә Якуб чатыр тереклеге белән көн күрүче тыйнак бер адәм иде. Аллаһы аңа әйтте: "Моңарчы сине Якуб дип атап йөрделәр, әмма бүгеннән синең исемең Исраил булыр", диде. Аллаһы тагын былай диде: "Мин Кадир Алламын, үрчимле бул һәм ишәй. Мин синнән зур халык һәм тагын күп халыклар тудырачакмын. Син күп патшаларның нәсел атасы булачаксың."